Законны үтәү ни өчен мөһим темасы буенча практик өлешебез. Балалар, бирелгән сорауларга җавап бирегез. Юридик законнар дип нәрсәне атыйлар? Дөрес җавап. Дәүләт тарафыннан кертелә һәм саклана торган кагыйдәләр юридик законнар дип атыйлар. Икенче сорау. Җәмгыятьтә гаделлек урнаштыруның иң ышанычлы ысулы нинди? Дөрес җавап. Закон. Безнең илдә законнар гаделлек урнаштыру һәм аны саклау өчен кабул ителә. Сорауларга дөрес җавап биргәнсездер дип ышанам. Киләсе дәресләребезгә кадәр.